годах. Или был, допустим, Искендер, он улы туа Тимур, уже фамилия Тимуров. Вот была большая путаница в этом плане. Ярар, рәхмәт, может быть, танышып чыксак, менә безнең турыда утыра мин справа әйтеп куя. Шигырьләр яза, җырлар яза. И клубта даже җырларын җырлый. Аның чыкты дисклары. Кстати, тавышы моңлы. Ну, әтисе җырлый. Солтан абый утырып бусагада җырлый исемдә. Безгә кунакка килә иде. Әти белән тоже дружили сильно. Әйе. Әтисе тоже участник войны. Мамасы жила до 100 лет. Почти. Ничә көн калды? 5 ай. 5 ай. Мамасы жила. Үзең сөйләп җибәрсәң шулай инде. Как познакомиться? Әзербайҗаннар сыерга әни диләр. Шуның өчен сыерны керткәннәр. Кадерле Сөт бирә. замандашлар, авылдашлар, туганнар. Сезгә барыгызга да минем исемнән инде рәхмәт әйтәсем килә. Мөнир Мәгадиевичны ихтирам итеп килеп, аны искә алып, һәрберебез кемгә сүз бирелә, ул Мөнир Мәгадиевич турында бер-ике сүз булса да әйтеп үтәрләр дип уйлыйм. Мин инде Мөнир Мәгадиевич миңа караганда бик яшь. Ну, алай да беренче танышыбыз булды 95 нче елны Кырмыскалыдан телефон аша минем эшкә звонить итеп, шуннан танышып киттек. Мин Сөләйманов, Сөләйманов дигәч, беренче Айрат Мөдәррисовичны күз алдына китердем, мин әйтәм, туганым икән дип. Аннан Марат Мөдәррисовичны, мин әйтәм, әллә аның энесе буласызмы да дип карадым. Юк, менә Мәһәди абзыйның улы дип. Аның әтисе Мәһәди абзый, авыр туфраклары җиңел булсын барысының да. Минем әти белән бик дус булды. Ул инде гомере буе, менә мин күпме беләм, монда пожарный бар иде бит инде, кем исендә тота, исендәдер инде, анда пожарныйда эшләп йөрде. Бик әйбәт семья, гаилә. Алар турында бер авыр сүз, бер ни әйтеп үтә, үтәсе үтеп булмый, почему, потому что алар искиткеч әйбәт кешеләр. Мөнир Мәгадиевич инде анарга килгәндә, ул шул хәтле елгыр, может быть, елгыр дигән сүз ничектер грубовато ишетеләдер. Но эшчән, кешелекле. Менә минем әнием анарга кем инде? Хәния апа дип килеп, минем әнинең теге азаккы елларны күзе дә күрмәде, колагы да ишетмәде. Хәлен белеп, хәер биреп, анардан берничә ни укытып, менә шулай. Менә бит инде хәзерге яшьләрне мин тәкъдим итәсем килми. Хәзерге яшьләрдә ул хәтле ни юк. Ә менә Мөнир Мәгадиевич тә шундый кешелекле, Кешенең хәлен белеп, миңа да, мин инде монда 2004 нче елдан бирле әнине карап авылда яшәдем, эшне ташлап. Звонить итеп, хәл белеп менә шулай сөйләшә иде. Школда Айрат Мөдәррис аркылы мероприятиеләр үткәрелсә, килеп, чакырып, гел менә шундый алып барды инде. Эшләр. Былтыр аны югалту минем өчен бик авыр кичереш булды. Аның исеменә шигырьләр дә язып беттем инде, кайсыберегез беләсездер. Менә ул шигырьне хәзер мин сезгә укып күрсәтәм. Үземнең Инде сөйләп торасы юк, Айрат Мөдәррисович бик обзорно, бик широко вич сөйләп бирде. Үземнең сүземне шул шигырь юллары белән бетерәсем килә. Авыр, авыр туфрагы җиңел булсын инде Мөнир Мәгадиевичның. Бик әйбәт кеше иде. Амин. Теге бер анекдот та сөйләп китим инде. Брежневка йортына килгәннәр дә тыкылдаталар икән. Звонок бирелә. Бу сөйләргә ни юк. Кәгазен алган да, кто там дип әйтә дә, шуның кебек булам инде. Кәгазьдә. Мин дә шигыремне хәзер шул кәгазьдә карап укыйм инде, үзем язсам да. Мөнир Мәгадиевич Сөләймановның истәлегенә язылган. Киттең ташлап мәңгелеккә, Бергә булулар юк инде. Без, авылдашларың, калдык синсез, Калган гомеребез буе. Эй, син, дөнья, нигә шулай Вөҗдансыз икән дә син? Беркемне дә аямыйча Мәңгелеккә аерасың бит. Син бит, туган, киң күңелле, игътибарлы, ихтирамлы булдың барыбызга, кешелекле һәм дә көләч йөзле булып калдың безнең өчен. Эшләреңдә яндың, көйдең, җиренә җиткереп бәҗәрдең, җир йөзендә матур яшәп, якты хисләр калдырдың. Тыныч ят син, туганкаем, калдың син безнең истә, гүр туфрагың йомшак булсын, урының булсын җәннәттә. Амин. Амин. Барыгызга да рәхмәт. Бар белән. Намаз укып алырсыз. Юк, ана иптәш, тормыш иптәшенә бирергә. Сез монда сөйли торыңыз. Юк, мин сфоткаю. Пожалуйста. Авыр заманада үзегезне саклап яшәргә тырышыгыз. Айрат Мөдәррис өчен бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә, все-таки аның аркылы менә бу оештыру, былтыр бит инде 40 көненә килеп булмады, давление күтәрелеп китте бу яшьтә, үзегез беләсез, әле әйбәт, бер инде ике-өч минуттан соң давление күтәрелеп китә, бер дә ышанычлы ни гомер түгел. Чыннан да бик катмарлы авыр заманада яшәп киләбез. Кем уйлаган инде менә шул 2022 елны, 20 нче елнымы, 19 нчы елнымы башланды бу чир. Менә шулай менә ограниченный тормышта яшәр дип. Барыгызга да тагын бер кабат рәхмәт. Исән-сау булыгыз. Амин. Сезгә инде особый. Амин. Рәхмәт. Тегегез, дальше. Исемегезне әйтегез, танышыгыз халык белән. Исемем Айрат. Таҗдар авылыннан килдек. Без Мөнир Миргалиевичның теге туганнары дип инде үзебез саныйбыз. Безнең безнең нәнәй белән Соня әбекәй туганнары инде. Шуның өчен Мөнир Миргалиевич безне бәләкәйдән теге якын итә. Якын итеп бергә эшләп, без карап үстерде диясең инде алай. Мин Ахтямов Ахтарьян. Анаман с 88 года работали в Кармаскалинском районе. Потом уже общались, когда он уже, я работал в прокуратуре республики, он в УВД. Ну, давно мы с ним общаемся, общались давно, дружили. Вот, с 88 года. Пусть земля ему будет. Аминь. Аминь. Мин Айдар Уразбаев булам. Җитәлә. Сездә эшләп киттем бер 15-16 ел участковый полномочий милиция булып. Мөнир Мөхәммәдиевич безнең туган инде. Иртә китте, конечно. Многому научил, много дал жизненных наставлений. Очень светлый человек, очень жизнерадостный, любил жизнь, очень плотно воспитывал старшего внука. Поэтому очень тепло вспоминаем, очень тепло, значит, ну, очень светлый человек был, поэтому пусть земля будет пухом, очень скорбим. Его уход, конечно, очень ранний уход, для нас большая потеря. Аминь. Все. Я Жданов Радмир Аликович. Сулейманов Мунир Магадеевич для меня был как человек, который, знаешь, его 14 лет. С детства как-то он пришел на футбол поиграть, ну, посмотреть, как я играю. И начал вместе со мной играть, и мы с ним подружились. И в итоге везде с ним всегда ходили, гуляли, отдыхали. За что не брались, этот человек всегда жизнерадостно, с улыбкой, любые моменты, любые дела, с улыбкой. Я всегда восхищаюсь, как он это делает. Ну, веселый человек. Очень добрый, искренний, серьезный, толерантный, правильный, душевный. Всегда тебя выслушает, поймет. Спасибо ему за все, все, что он дал. У меня все. Он общинский пошел и там. Нашел и с внуками, и с детьми. Мин мин нәрсә әйтә алам инде. Без гомер буена әтиләре белән дә, бахадырлар белән, инәләре белән дә, и бөтен балалары белән дә, барысы белән дә гомер белән бергә булдык инде без. Туганнан бирле менә и менә гомер беткәнгә кадәр бергә булдык без. Сез күршеләр. Без күршеләр генә түгел, мин анда үскәнмендерме, алар миндәдерме, безгә барыбер. Без мин анда керсәм, мин андамын, алар миңа керсә, менә Фәрит мин керде, Асана Фәрит белән без үстек. Ул миндә. Безнең йортлар бүленмәде. Ул синең йорт, бу минем йорт түгел. Без шулай ясадык. Мөнир турында сөйләп җибәр әле. Мөнир турында ул бәләкәй чактан ук бик уңган булды. Теге йөгереп йөрде бәләкәй чактан ук, уңганлыгы белән дә. Мал карап та йөрде, нитеп тә. Ну, азакта укыгач, инде бер нәрсә әйтеп киттеләр дә, үзе бүтән эшкә тотындылар. И кайткан саен кереп бирделәр, йөри, йөриләр. Йөриләр инде әлдә барысы да. Ай. Ну, авыр сорау җиңел булсын. Бик шәп җегет инде. Яхшы кеше. Яхшы, яхшы кеше генә түгел. Нык яхшы. Нык яхшы. Нык яхшы кеше. Мин абыйсы булам. Монда теге сөйләрләр хәзер. Кушып сөйләргә сөйләр иртәнгә тиклем. Анысын итмәм инде. Ну, сезнең өчен генә түгел, авылдашлар, күршеләр, безнең өчен нык кыен. Мин рад. Нинди мәҗлес булса да, нинди эше булса да, ул башлап җибәрә, озакына тиклем теге мәҗлестә дә, эштә дә, күрешкәндә дә һич озакка тиклем эшләй торган инде. Ну, мин нәрсә тагын әйтәсе килә. Рәхмәт бөтенебезгә килгән кешеләргә, искән алган искән алган кешеләргә рәхмәт. Исән-сау яшәгез, врач апаларны онытмагыз. Ату үз документларны, врач апаларны, врач абыйларны, ну, апа дип әйтәм инде, авылда үскәч, теге яшь булса да врач апа диләр. Үз-үзегезне карагыз, туганнар. Кешегә ышанып, нитеп, кеше сүзенә итеп, больницада барыгыз. Нәрсәки булса да бар, хотя бы монда уже карап торам. 18 яшьлек бала-чага юк. Теге әйтәләре, яшәк җитте 40-ка, китеп китте 40-ка ди. Обследованиегә йөреп, барырга кирәк. Исән-сау булыгыз. Рәхмәт. Здравствуйте, я племянник Мунира Магадеевича, сын Сульманова Фаниса Магадеевича. Мунир бабай был для меня близким дядей, у меня их много. Бабакай, Фарид абый, Дамир абый, Рашид абый, Звезда апа. Они у меня самые близкие, всегда ко мне туганым, как бы, всегда помогут. Мунир абый всегда мне звонил, спрашивал, как дела. Мунир абый приедет, поможет, подскажет, может тебе чем-нибудь помочь. Один из близких людей для меня. Пусть земля будет. Мин Мөнир Мөргалиевичның кияве булам инде. Алар Гани Кушнаренко районыннан. Музеязда өй бар. Монда Мөнир абый белән минем около 40 лет. Аны әнә туры килде. Сейчас әйтеп, күрешеп, кунакларда булып, бөтен җирдә основном без бергә. Килеп керсә, кояш кергән кебек була өйгә. Менә урамнан. Шулай как зря ачылып китте. Аның яклары менә күп сөйләделәр, бик күп. Ярдәмчел ягында, МВД эшләгән чагында да, МВД соң да. Андый кешеләр дөньяда сирәк дип әйтәләр инде, андый кешегә карата шундый ачык күңелле, теге помогать итәргә торган кеше. Теге по-человечески, теге МВД эшләгән по-человечески старался кешегә помочь. Не только по закону, а по-человечески. Аңа күрә әйтәсем килә, безнең истә ул только яхшы якларны гына истә калыр дип әйтәм. Күп кешеләр менә мактап сөйлиләр инде. Әйбәт булмаса мактап сөйләмәсләр иде. Җиңеллеге, туфрагы җиңел булсын. Здравствуйте. Ратмир Ганиев, сын Ганиева Фарида. Мама. Мама из Бизегаза, да? Да, да. Минем улым. Дядя Мунир. Был человечным человеком. Воспитанным. Она хватает всю семью. Всех воспитали, всех детей. Извините. Тяжелая потеря. Спустя даже год. Подвижный, энергичный человек. Он вот после утраты понимает, что вот он бегал, делал практически все, что хотел. И, или может, он чувствовал, вот он все хотел сделать, все успеть, он постоянно был в движении. С маленьких лет я это видел. Он был, работает, вот мы приезжаем в деревню к Анике, он приезжал в час ночи, там, в 2, в 5, ну, то есть он работал, после работы старался сделать какие-то дела и приехать еще сюда, к матери, ну, домой, к Анейке. Здесь дела быстро делал там, по хозяйству там, или картошку выкопать там, либо там, ну, что-то сделал по хозяйству, построить, помочь, и обратно быстро в город. То есть постоянно было движение, все хотел успеть. Но, как говорится, как говорят, Аллах забирает лучших. Пусть земля ему будет пухом. Аминь. Аминь. Шул җылы сүзләр белән генә әйтеп бетергән. Как бы, ну, не часто инде теге созванивались, но время от времени я теге эштә булганда, я үзе звонит, я мин звонит итәдер. Дөресен әйткән булсам, шул советлар сорап инде, я берәр авыр вакытлар булып, шул сүз, дөрес сүз ишетергә дип звонит итеп сөйләшәдер инде. Шул время от времени авылга кайтып, постоянно елмаеп, постоянно җырлап утырадыр инде. Шул авыр туфрагы җиңел булсын. Рәхмәт, амин. Мөнир белән дус башлап йөргәнсеңдер. Ә сез күршеләр дә бит. Әйтеп үтәм хәзер. Күршеләр, аннан урамдаш, аннан классташ. Бик күп буенча, күп буенча мин аның белән юлларыбыз киселеште. Бәләкәй чагыннан ук мин аның белән бергә үстек бит инде. Менә бик тә уңган, бик тә җитез бәләкәй чагында шулай үзен күрсәтте. Анардан күп нәрсәгә өйрәндем дисәң дә артык булмас. Менә чөнки бер генә мисал китерәм инде, пример. Бу ни, һәрбер безнең йорттагы обязанностьлар була инде, үз эшебез бар, утын кертергә ул вакытта бөтен газ белән үзе мал карарга, барыбызда да маллар бар иде. Менә ул эштә инде ул мине шулкадәр итте, тәэсир эшләде. Менә утын гына керткәндә. Утынны бит инде безгә әниләр, ниләр дигән кебек хатын-кыз буларак шулайрак өйрәтәләр иде. Бер беләкне нитәсең дә, шуннан берәмләп нитәсең, җыясың. Монда күпме эләгә анда, шуны алып керәсең инде. Ә Мөниргә карап торам, бәләкәй бит инде, ул да, мин дә дигән кебек. Ул җиргә нитә дә өя өемне, зур гына өем. Йә утынлыкта шулай итеп бергә итеп. Шуннан теге погрузчик кебек була эләктерә дә алып кереп китә. Монда бит инде уже тегеләй ниткенчә бер-ике мәртәбә артыграк, әллә өч мәртәбә даже артыграк итеп нитәсең. И аяк белән ишекләрне ачып нитеп тиз генә керә. Аның бәрәч, монардан карап мин дә ниттем. И ни, ни әйтмешли, бәхеткә ирештем. Бәхет нәрсәкәйдә? Монда синең артыграк вакытың кала, буш вакытың. Моны уйнарга нитеп була, файдаланып, нитеп. Менә шул. Шуннан гомер буена бу Мөнирнең ниен мин истә күз алдында тотып, шуның белән кулланып нитеп яшәдем әлегә кадәр. Ул ни эшкә подход инде ул, принцип кына. Бу бүтән эшендә дә аның белән байтак эшләр майтарырга туры килде. Ни гаражда заборлар да ниттек, шабашка формасында утын да кистек әби-сәбиләргә, нитеп кул пычкысы белән. Аның якка пычкы ниткәндә, аның көе матуррак нитәдер, чыгадыр, җырлап нитәдер. И бик тә уңган, бик тә җитез кеше иде. Аннан школ вакытында фермаларда штукатур итеп йөрдек. Күп ниттек инде аралашып нитеп үстек. Менә и мин нәрсәгә әйтәсем килә, шул ул исән вакытында мин шул ниләр мине бер сөйләшкәндә телефоннан анарга әйтеп өлгердем. Менә шуңарга мин үземә үзем канәгатьлек итәм инде. Әле дә әйткәнмен әле ди. Ул инде моны тыңлады да, о, ди, минем дә бу дөньяда файдам булган икән дип рәхәтләнеп көлеп нитеп китте инде. Вакытта. Анарга да күңелле, миңа да күңелле. Ну, сөйләсәң, күп ниләр әйтеп була. Менә шул ук вакытта истә, ул каян моны бәләкәй вакытта ук шундый эшкә өйрәнеп киткән. Ну, ниләр, әтәсеннән, инәсеннән. Монда инде Мәгәди абзыйны искә алырга кирәк, беренче алганда Саҗидә апаны искә алырга кирәк, тоже бик мөлаем, җор телле шундый юмор белән нитә торган апай ул, безнең өчен тоже нитеп бик авторитетлы кеше. Аннан без күнәк иек, Әхмәт эше дип йөртәләр иде, утызлап бала, ну арабызның ун яшь диеп санаганда, менә 30 бала, 32 бала саныйдыр идек. Бүгенге көнне унсигезе юк, уникесе генә бар диеп исәпләгән идек, хәзер ничектер инде. Белеп күнгән вакытта шул нигә соңрак. Значит, әзәябез безнең Ни, статистиканы монда, союзлар статистикасын теге пенсионный возрастта ни, ни, моны шул нидән безнең закутоктан Әкват эшеннән генә әйтеп карап әйтеп белеп була. Ничә яшьтә ир-атлар китә, ничә яшьтә ирләр дигән. Шуннан инде Рәшит абыйны искә аласы кили, Фәнисне. Алар икесе дә Мәгади ич, Мәгади малайлары. Тоже әйбәт кешеләр иде. Менә Рәшит абый да бик уңган да, кешелекле иде. Мөнир үзе һичшиксез кешелекле инде ул. Молодец, ул миңа күпме ярдәм итте. Ярый, күп сүз ни дигән кебек. Китап әйбәт. Әйе. Китаплар да чыкты, китапларда да басылган. Рәхмәт менә Айрат Мадалишка, китапларга итеп, истәлек итеп итте. Барыбыз да бар анда. Урыны җәннәттә булсын. Амин. Амин. Бер сорау, ни Әхмәт өче? Ну, Әхмәт эше, Әхмәт дигән бер ярлы кеше булган инде, аның тагын ниләре. Бу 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 эш буламы Әхмәт эш? Әйе, Әхмәт эше ул көтүче булып, шунда җылланып эшләп йөргән. Беренчегә ишетәм. Йөргән дә булган. Ну, күмәк без. Дивана. Зря күңел. Юк, Әхмәт эше дигән ишеткәнем юк. Менә әле чагыштырып карасыз менә балаларны. Шул кадәр бәхетле безнең кебек ул Әхмәт эше. Безгә 30 бала менә, рәхәт, теләсә нәрсәгә уйныйдыр. Футболын да уйныйдыр, команда да җыялар, ике ни итеп. Урам шул итеп торадыр, Әйе. Бүтән урамнарны тота идегез. Тотадыр, анысы да бар инде. Менә Варятлар белән анда дустанә инде безнең паритет, ну, теге детдом урамнары белән, ниләре белән анда нитәдер инде. Сугыш. Сугыш. Советский урам. Советский урам. Тренировка. Әйе, менә шундый эшләр. Рәхмәт. Филәрит минем брат. Филәрит Жданов. Мөнир белән параллельно укыдык. Бик шустрый инде. Бер она милициядә эшләде, кемсә бер керегә туры килде анарга. Рейдтәш малай белән. Балыклар куәндеп тотып алып кайткан. Жарить итеп, безне ашатып, угощать итеп чыгарды. Кырмыскалда тора. А по идее должен был арестовать. Вообще әйбәт кеше иде. Шустрый, добрый. Кеше өчен ярым бирергә риза инде. Вообще әйбәт кеше, авыр туфраклары җиңел булсын. Конечно, иртәрәк булды. Ул кеше картаеп кеше китсә бик ни булмас, но яшьләтә иртә, конечно. Әйе, ну иртәрәк, конечно. Ну нишләтәбез. Ярар, авыр туфраклары җиңел булсын, әйбәт кеше. Мин Әнис. Мөнир Магалиевичны 99 елдан бирле беләм, бергә аралашып йөреп, эшләп, бергә йөрдек. Бик изге кеше, әйбәт кеше, якты урыннары җәннәттә булсын, саф күңелле кеше. Көлешеп, шаярып, әйтеп, һәрвакыт үтәде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Амин. Амин. Әйе, хатын-кызлар кемнәр хочет сүз әйтергә? Гафу итсәгез. Мы, можно сказать, очень близко дружили. И сегодня мы поминаем человека, который связал судьбы. Человек, который своими поступками показал, что всегда есть за что жить, за что бороться. И думаю, что мы, в наши сердца, память о нем будет долго жить. А вы его откуда сами вот родом? Видно, уже Ну, интересно. я сам из Кубы. Куба. Да, Это да. далеко, да? Куба достаточно За Шупан. далеко, но рядом. Да. Остров Зарива Да. Вот. Скоро мы там будем еще. Да, да. Да, да. Поэтому... Это вот прекрасный парень из Кубы. Да. Женился на племяннице Мунира Магадеевича. Давно живут, у них много детей. Он работал с Муниром Магадеевичем вместе в нашем коллективе. Да. Очень интересный человек, очень творческий. Спасибо, спасибо. Рахмат. Поэтому память о нем. Да. Рәшит абыйның зур кызы монда, ни, зур абыйның тоже Мөнир абыйның племянница була инде. Давай, давай, пожалуйста. Меня зовут Мирсаитова Альбина, я племянница Сулейманова Мунира Магадеевича, дочка Сулейманова Рашита Магадеевича. Но это для нас, конечно, очень большая потеря. Мунир абый для нас был очень близкий, очень родной, очень светлый человек. Его поддержка мощная была, его звонки, которые остались для нас очень большой памяти. Мы его очень сильно любили, дорожили. Для нас очень большая потеря. Спасибо вам всем. Аның фәрештәләре ияләре күреп торадыр. Мне кажется, бик ризадыр инде, что туганнары килгән, бер туган туганнары, ике туган туганнары, дуслары бик шатланадыр инде. Әйе. Кемнең тагы әйтәсе теләкләре бар? Исәнмесез. Саумысыз. Племянница Мөнир Магадеевича, Рәшидәнең кызы мин. Әни өйләнмәде. Рәшидә апаның кызы. Рәшидә апаның кызы өйләнмәде, гафу итегез инде. Мөнир абый истәлектә калды, конечно, якты кеше белән, изге кеше. Теге нинди вакыт булса да, звонитсаң, теге ярдәм итәргә генә тырышып тора. Теге көн дип карап тормай, көн дип карап тормай, гел генә звонитып тора инде. Вакытлары булганда. Авыр туфрагы җиңел булсын. Рәхмәт сезгә зур итеп барыгызга. Рәхмәт килгән өчен. Резина, сез дә инде. Мөнир абый, дип әйтәм инде, Мөнир абый, мин иң төпчек кызлары. Без ишле семья бит инде ул. Кешегә ишле семья дисәң, үземә ишле семья кебек түгел инде ул. Без җидәүбез бит инде. Җидәү, хәзер инде әзәйдек. Иң беренче зур рәхмәтне әйтәсем кили, менә бу акыллы биш малайны үстергән әти-әнигә инде. Биш малайны үстерергә ул әти белән әнигә үзенә бер төрле награда дип әйтим инде, татарча да сөйләп булмый инде. Иң рәхмәт әти белән әнигә, биш малайны тәрбияләп үстерергә, кешелекле булырга, уңган булырга, чисталык алардагы, минем абыйлардагы чисталык, душевный да, внешний да бик акыллы, бик җәрдәшел балаларны үстерделәр инде, бик зур рәхмәт. Мировыйга килгәндә инде бик акыллы, бик ярдәмчел, кешене аңлый торган, тыңлый торган, семьяларын карап, балаларын аякка бастырып, Аллага шөкер, хәл барсынна зур туйлар ясап, ике кызы Мировыйның. Внукларын бик яратып, внуклар да аны бик хөрмәт иттеләр, Аллага шөкер. Шулай итеп инде, менә безнең балаларга да бик нык пример булдылар инде. Беренче хатыны Роза бит инде үзебезнең авылныкы, бик әдәпле, бик әйбәт хатын, но тормыш бит инде дөнья үзегез беләсез, төрлечә була. Аннан күп җырлар бит менә Эльмира белән эшләделәр, тоже Эльмирага да бик зур рәхмәт, бик нык поддержать итте Мировыйны да. Шулай итеп, бергә Розалар белән дә, Эльмира белән дә бергә дөнья көтәбез, Аллага шөкер. Үзе дә бик әйбәт булгандыр инде, әйтик, ике семья булды, ике семьяда да бик әйбәт җиңгәчиләр белән ни аралашабыз, дөнья көтәбез бит инде. Гомере кыска булгандыр инде. Минем өчен инде бик нык ни булды инде, минем өчен авыр булды. Бу чирне җиңәргә тиеш юк, конечно. Как-то көтелмәгән җирдән кебек булды. Сөйләшеп тә тордык бит инде. Бер дә ник түгел, конечно, китәр дип уйламасам, бер иртәгәне. Бик жалко булды, конечно. Бу югалту безгә, безнең балаларга да бит инде бик зур пример. Без менә исәпләгән идем, Мөнир абый исән чакта без 42 кеше идек. Безнең менә внуклар, правнуклар, шуларның барысына да җитә иде. Кемнең туган көне кайчан икәне, кемнең бәйрәм, биш ул котлап, менә бит инде племянниклар да әйтә, племянницалар да, көндез вакыты җитмәсә, төнлә звонить итеп, хәлләрен белеп котлый торган иде. Менә Бүздәккә кадәрле кайтып җыйнаулашып, вроде как бы теге якын гына булса да, менә Айрат абый алдында кара җегет утыра, бу Рәшидә апаның ни внугы була инде менә ни, аларны шулай итеп ни кайтып хәлләрен белеп, бөтен җиргә өлгерә иде. Урыны оҗмахта булсын инде, авыр туфрагы җиңел булсын. Шулай барыгызга да зур итеп рәхмәт, зур итеп киләсез, зур итеп шулай хөрмәт итәсез. Бүтән инде әйтер сүзләр юк хәзер инде, тыныч кына йокласыннар инде. Фәртов әйтмешли, үз-үзегезне саклагыз. Бик сакланмады, конечно, мин әйтәсем килде инде. Тиргәп тә карыйм инде, без бит инде хатын-кыз сөйләшә, сөйләнергә яратабыз. Юк, куркма, ди. Мине дип җиңәлми, диде. Менә алай түгел икән шул чир. Чирдерме инде, гомере беткәндерме? Ходай кулында инде, Ходай астында йөрибез бит. Барыгызга да зур итеп рәхмәт. Классташларыбызга да, авылдашларыбызга да менә шулай Кырмыскалардан килгәннәр, Айштәрдән менә туганнар килгән, барыгызга да рәхмәт, хөрмәт иттегез, бергә яшәдегез. Барысы да ихлас, әйбәт итеп, якты итеп Мировин искә аласыз. Шулай әйбәт булып, якты йөзле, якты кеше булып исебездә калсын инде. Тыныч кына йокласыннар. Кемнәрнең сүз әйтәсе килә, кызлар? Безнең әле менә бу өстәлне урнаштырды управляющий. Фильфир Филаретович, мин үзем тудым Базаяз авылында монда. Улица Советская. Это, ну, әйтәләр, центр дип әйтәләр инде. Да. Вот. Мунир Магадеевич, ул, получается, безнең, даже не знаю, как назвать его. Ну, в первую очередь, другом, я думаю, наверное, называть. Он такой был, постоянно придет, ну что там, какой план? Работай. Сразу накидывал все, писал постоянно. Он грамотно писал и письма, и все. Очень грамотный, аккуратный всегда. Вот, Юла Салаватович, вместе мы втроем постоянно с ним утром пересекались. Кофе, чай и по работе. Ну, что я хочу за него сказать, что ярдәмче инде, реально ярдәмче. Даже үзенеке булмаса, последний тәмәкесен бирергә может, кесәдән, или тәңкә акчасы булса, аны да бирергә может. Он до такой степени был таким человеком, я не знаю даже. Штанцес. Как, да, как назвать даже такого человека, не знаю, у меня аж вот мурашки по телу. Как он так мог это все, 500 человек и всех выслушать, и всем помочь одновременно. Это тоже, такого я человека еще не видел. Вот. Из-за этого у нас вот одна просьба была, я уже сказал на кладбище. Мы вот с Аратом Мударисовичем, помню, посидели, хотели сделать ограду и хотели памятник поставить. Я вот просил разрешения, ну, у родственников. Родственники, например, сказали, что надо спросить у дочерей. Вот. Дочери пока буксуют. Да. Мы хотели, вот, хороший как бы мы памятник хотели поставить. хороший памятник. Дочери честь, против. честь Мунира Магадеевича. И за это, ну что я хочу ему пожелать? Ну, инде. Потеря очень большая у нас. Да. Вот за этого. И еще вот за отца хочу сказать, когда без бәләкәй булганда, помню, там у нас есть гараж, не автогараж, автогараж, не там теге тракторный түгел, Магадей, бабакай дип әйтәм инде, отец Магадеевич, он там работал как сторож инде. А без бит инде На вот эти- пожарной машине он работал. Да, а, Дежурил. а мы маленькие такие, ах, зимогурлар, палка брал он нас и нас гонял. А мы-то что там, что-нибудь там ковырнем, что-нибудь отрежем, там, пугачи делаем. А он нас вылавливал. И вот такой был, вот такой тоже вот такой крепкий был, я помню его. Он постоянно шадрик, а я живу вот на Советской же, без горы да, и что-нибудь хотим, наверное, отрезать, украсть. Дети же, что уж там, по 9, по 10 лет. Да, да, и он там нас гонял палки, я помню, вот это тоже. И вот он, Мунир Магадеевич говорил, Ильфир, а ты, говорит, знаешь, что син кодагый, мин там как так? Зәйтүнә апа безнең бар, тоже, ну, по отцовской линии, может, даже помнить Зәйтүнәне, не знаю. Анда тоже алар балалары тоже бар, и алар тоже үлделәр инде. Это человек минем кодагый ди, он вот так меня принимал близкий мине. Сөйләсә сүз инде, ну, вот, авыр туфрак җиңел булсын. Спасибо. Монда инде якын туганнардан Да. Это, бездә әйтәләр шулай дип. Среди нас еще есть очень уважаемый человек села Бузовязовый, который истории знает почти как я. Да, Нелли Алексеевна, она, правда, совсем из другого района Башкирии, но она всех Бузовязов знает. Я с ней советовался. Ведь не бу кешегә песәй диләр. Сейчас расскажу. А не бу карга икән. Расскажу. А не бу кәкре икән. Подскажу. Әйдә, Нелли Алексеевна. Она тоже знает все. Несколько слов можно, да? Конечно, конечно, слушай. Ну что же хочется сказать? Даже не верится, прошел год, как нет рядом с нами Мунира. Его я знала с детских лет, ну, с класса 5 примерно, потому что английский язык с 5 класса раньше изучали. Вот тогда уже мы столкнулись, как говорится. Из этой семьи и Фанис, и Дамир, и Кризида учились, Мунир с ними тоже в стенах общей школы. Что про Мунира? Мунир, во-первых, он как-то выделялся своей подтянутостью, собранностью в школе. Никогда не помню, чтобы его вызывали в учительскую или еще куда-нибудь. с какими-то нарушениями. Очень дисциплинированный и доброжелательный, надо сказать. Вот даже вот такой небольшой пример. По улице Советской я иду с правой стороны, а он на машине едет с левой стороны. Останавливается, но окликает меня. Плохо вижу, так я даже сначала не поняла. Он перебегает через улицу, подходит, здоровается. Даже обнялись мы с ним. Тогда еще это можно было, это до пандемии. И что же, всегда спросит, как здоровье, как дела. И такая вот доброжелательность. Вот еще хочется сказать, что его исполнительность, собранность и высокий профессионализм, видимо. Вот его коллеги выступали все, все в один голос подчеркивали вот его такую особенность, его собранность, деловитость, честность. Обычно про таких мужчин в кругу, тоже мужчин, говорили, я бы с ним в разведку пошел. То есть этот человек не предаст, поможет, вынесет, как говорится, на плечах. И большое спасибо Айрату, что он собрал вот коллег, родственников, одноклассников, друзей, вот учителя вот, выступали тоже, Ильдар Анварович. И вот хочется сказать, что его память надолго сохранится. Он приходил ко мне домой, приносил книги. Когда я просила его о чем-нибудь, я думала, ладно, наверное, забудет, не сделает. Нет, проходит время, обязательно. Вот вы просили, я вам принес то, что вот я ему заказывала. И вот действительно доброжелательность, честность, обязательность – это основные его черты. Там сказали самое главное, что вот он был таким очень доброжелательным человеком. Ко всем относился очень хорошо. Ну вот, я думаю, что светлая память о нем надолго сохранится в наших сердцах. Даже умом мы понимаем, что его нет, но сердце и душа этому как-то не хочется верить, как будто он где-то рядом с нами. Пусть земля ему будет пухом, светлая ему память. Что я и Розу пригласил сюда, сам с личной с ней разговаривал, это первая жена. Она сейчас, она была на операции, серьезной операции, меняли суставы ноги. Она сейчас приехала в Бузовьязы, но еще не ходит. У них же тут у Розы бабушка жила, ей дома осталась. Бу үткән җәйне түгел, аннан киләге җәйне Мәгъдәни апа Коръән укытканнан соң чыккан. Менә Наилә инде бу безнең Наилә. Сеңелебезгә китап китергән, бүләкләр китергән, хәер сәдакалар китергән. Урамда мин урам тазартып шунда чүп-чар җыеп йөрдем. Мир туганым Зина апа ни хәлдә дип килеп кочаклап дәште дә. Бер кичә генә туганым димен. Шуннан әз генә сөйләшеп тордык. Менә әйдә туганым икәү генә кереп, тәмле иттереп сөйләшеп чәй эчеп әлдемен. Дина апа, юк, бер килергә планым бар ди. Минем кызларымның гаилә дуслары, бик нык дуслары Нурдиләр. Шуннан нәрсә, бер киләм, атап кайтып үзеңә диде. И шуннан киләлмәде. Рәхмәт, авыр туфрагы җиңел булсын, урыннары җәннәттә булсын. Минем кызым инде 7 ел юк инде бу дөньяларда. Шулай итеп, бик дуслар, бик ак итәләр берсен берсе. Авыр туфрагы җиңел булсын, олы рәхмәт булсын менә бу табыннарны әзерләгән, оештырган кешегә, әзерләшкән кешеләргә. Дөнья бер генә, гомер бик аз гына. Хәзер генә бар, хәзер генә юк. Тату яшик, матур яшик. Олы рәхмәтем булсын. Урыннары җәннәттә булсын мәрхүмнәрнең. Иман нурлары белән нурланып ятырга булсын. Рәхмәт тыңлавыгызга. Ну что, Венера, вы? Ну вот, 14 лет прошло с Муниром Магадеевичем. Как один день. Вот как один день. Если среди мужчин говорят, что с ним можно в разведку в любой момент, среди женщин про таких говорят, один день прожить чего стоит. Это человек просто необыкновенный, честный, порядочный. Преданный, очень преданный. Что бы там, ну, не знаю, для меня преданный на самом деле, душевный. О том, что уж помогать там или что-то, а как-то заведено было с первого дня, что друг друга слышать, друг друга слушать, помогать, агрессию не проявлять, никаких, ну, ненужных таких вот негативных вещей, чтобы не было. Он всегда говорил, что я хочу спокойствия, я хочу уюта, я хочу красоты, я хочу, чтобы у меня все было хорошо, я хочу, чтобы меня любили, любили дети, любили внуки. Это простые земные желания были у него. Дети уехали за границу, старшие, привезли нам внучку. Вот идем с ним вот так, он же был мужчина без возраста. Он всегда энергичный, всегда был молод. Вот никто никогда не сказал, что ему возраст какой-то. Вот он эту колясочку везет вот так, да? А его все знают: ой, Мунир Магадеевич, какая у вас дочка, как на вас похожа, он такой гордый. Видишь, видишь, я еще, оказывается, могу. Да. Что это внучка Раяна. Что касается внука, ну, еще говорили, о, внучка похожа на жену, но внук Мунир Магадеевич копия бы. Голубоглазый, беленький, такой блондинистый, тот вообще, стоит ему в торговый центр Меркурий попасть, все, всех нас бросал, все забывал. Квартатай, бежит через весь этот этаж к нему в кабинет, и уже смотрю, выходит уже, он уже у него на шее висит. Все. Он умел находить общий язык и с взрослыми, и со стариками пожилыми, и со всеми. Он очень был контактный человек. Ну, что касается вообще, после вот смерти, я после его ухода, я даже вот это слово не люблю, после его ухода у меня такое ощущение, как будто он в командировку уехал. Думаю, ну где-то там в Белебее, ну, может быть, в Завязах. И всегда кажется, что вот он придет. Вот сейчас дверь откроется, и он позвонит. Не хватает его звонков. Привет, как дела, Синкуайда? Я говорю, я в центре, там по работе. У тебя есть время? Есть. А у меня как раз прокуратура закрыта, обед. Ты где? И, ну, 20 минут от тебя. Ай да, быстро пошли, пообедаем вместе. То есть для него это вот счастье было, каждая минута. И честно, я к этому привыкла. Вот сейчас как будто бы вот пропасть какая-то, тишина. Целый день. Никто не звонит. Ну, то, что по работе, это по работе. А вот эти вот личные, добрые человеческие отношения, их уже нет. Ну, как бы прошла все этапы. Первый этап, в таких случаях говорят, не верю. Второй этап, начинаешь винить себя. Ах, что-то там просмотрела, где-то что-то не доделала, что-то пропустила. Начинаешь винить себя. Третий этап, начинаешь злиться на него. Как ты посмел? Ты так любил жизнь. Ты так нас всех любил. Как ты посмел уйти и бросить нас? А четвертый этап. Должен быть осознание, что все, человек ушел. Остается только молиться, молиться, молиться и молиться, чтобы там ему было хорошо. Сколько продлится этот этап, неизвестно. Мне кажется, он самый тяжелый. Постоянно чувствуешь, что человека рядом нет. И самое, как мы всегда, есть такая пословица, теряя, плачем, теряя, осознаем, какой человек был рядом с нами, теряя. Оставил много, бумаг, документов, и я поняла, что сколько проектов у него было, сколько интересных дел было у него, ну, как бы незавершенных. Он рассказывал об этом всегда, он говорил, надо вот это, вот это, вот это сделать. То есть, по моим ощущениям, человек не собирался уходить, не собирался. Но в то же время, Какая-то тоска была. И были такие слова, странные слова были. Во-первых, он говорил, что если вдруг меня не будет, родные, вот все, с кем я, ну, мы жили, чтобы были рядом. Айрат, если что-то, он умный, посоветуйся, если что не так. То есть он как будто чувствовал, он не хотел даже вот эти связи, чтобы они рвались у нас, эти связи. Все делал, все делали для того, чтобы он выжил. Мы легли вместе с ним, вместе заболели. У меня на 10% меньше был ковид, у него побольше был, конечно. Как в той песне. Когда вы прощаетесь, вот как в последний раз, оказывается. Надо всегда. Мы не знаем же. Вот человек уходит за дверь, мы не знаем, что может что-то произойти, что он может не вернуться. И я всегда думаю, эх, надо было крепче обнять. Но обнялись, но он больной стоит, поцеловал меня. Ну ладно, я пошел. Думаю, ну если бы я знала, да, я бы столько бы ему сказала бы, столько бы всего, да. Но вот этого всегда не хватает. Поэтому я считаю, что пока мы живы, должны друг другу говорить слова любви, слова доброты, понимания. При жизни надо всем говорить друг другу. Добрые слова. Это мой вывод после его ухода. Когда попали, вот Резеда говорит, мы очень переживали за тебя, твои анализы были хуже, чем его, хотя ты моложе. А получилось так, что он, Айрат, какие дорогостоящие уколы делали. Это не передать. Это не передать. Сделали все. На тот момент, сейчас они, по-моему, еще дороже. Он 2 укола по 100 тысяч, что ли, делали. То есть это не все могли позволить себе такое. 120 тысяч. Сколько? 120-70 тысяч. 120. Вот так, 120 и 70 тысяч. Представляете? Все для него делали. Все для него. И он его успокаивал. Я же читала его смс-ки. Вот это вот мне в наследстве. Вот этот телефон. Тут миллион звонков, миллион смс, как он болел, как он что, и всегда. Айрат, держись, брат, держись, держись, ну, немножко держись, соберись, его любимый слово, соберись. Он говорит, все, все будет хорошо, брат, не дождутся, все будет хорошо. Я выдержу. И он боролся, боролся до последнего. Ну вот сейчас уже думаешь, может действительно вот так суждено было. Суждено, ничего. Да, суждено было, наверное. Предписано было. Писано было, да. Были слова вот перед Новым годом. Он говорил, а сидит и что-то слезы у него на глазах. Я говорю, у меня что случилось? У тебя настроения нет, настроение плохое. Он говорит, не знаю, что-то мысли какие-то в голове, говорит. Сны какие-то, говорит, страшные. Нет. И вот так вот слезы. Я вот так обняла его, поцеловала. Я говорю, ты что ты? Ну-ка расскажи, что у тебя. Он говорит, ты знаешь, я вот думаю, а вдруг я умру? А я ведь смерти не боюсь. Ой, я столько, говорит, похоронил, своими руками, говорит. Как, говорит, каверга, да, сам, да, лес опускал, да, людей. Я, говорит, не боюсь. Я, а чего ты плачешь, что ты, а сама говорю, ой, что за разговоры такие? А потом говорит, ты, я переживаю, как вы тут вот все будете без меня? Он опять переживает за нас, за всех. Я опять его поцеловала, сидит, думаю, да что ты, и испугалась. Испугалась вот этих вот его слов. И сейчас вот уже понимаю, да, что она, наверное, душа, вперед она какая-то необыкновенная, эта душа, она опережает наши мысли. Необыкновенная, не как обычно, вот не как каждый год. Потом позвали в гости. Я, конечно, что-то не хотела. Праздники, они всегда какие-то, ну, тяжелые, длинные вот эти новогодние. Он всегда говорит, ладно, вот сейчас пройдут, говорит, будем отдыхать, отдохнем, он мне сказал. Да. Айрат Мударисович, говорит, сказал, мне пора тебе отдыхать. Что-то уставший, говорит, ты. Он видел, он даже видел это. Потому что он приходил, говорит, что-то даже Айрат сказал, я уставший. Вот что-то такое происходило. И мы пошли в гости. Как он там веселился. Вперед хозяев бежал, шашлыки жарил, со всеми общался, веселился вот от души. Вот я вам сейчас покажу видео всем. Кто мне скажет, что через 8 дней Мунир уйдет? Вот я думала, показывать, не показывать, я даже посоветовалась. Говорит, покажи. Вот, пожалуйста. Монда менә шулай инде ул. Без Аллаһ Тәгаләдән озын гомер сораганда сорыйбыз: "Эй Раббым, күбрәк изгелекләр кылырлык, гыйбадәтләр кылырлык озын гомер бир" диеп. Монда похоже, что Мөнир Магалиевич 63 кенә ел түгел, 163 еллык может быть изгелекләр кылып йөргән. Бу бит озынлыктан түгел инде гомер. Күпме изгелек кыласың, изгелек шуның өчен. Шуннан соң инде менә точно аның адәм баласының точно җәннәткә кертә торган нәрсәне беләсезме? Әгәр үзеннән соң намаз укып укый торган изге бала булсын. Шуның өчен җәннәткә кертәләр точно. Аңладыгызмы? Шуның өчен минем теләгем балаларына, хатынына, хотя бы берегез берсенә булса да намазга басып, басырга булсын. Вот Алла бирсә, она мне дала уже вот. Я буду читать сейчас. Балалары бармы? А? Балалары. Минеме? Вот бассын, алар бассыннар. Балалар изге бала калдырса. Менә шуның өчен бу бит без белмибез, без телибез. Если теләк кабул булса, менә намаздан соң кабул була безнең догалар. Но точно менә ул изге бала калдырса, анысы үзе җәннәткә керә. Безнең һәрбер кылган изгелегебез, һәрбер укыган намазыбыз икегә тапкырлана. Берсе үзебезгә, берсе автоматически әти-әниләребезгә бара. Шулардан зур помощь бармы? Шулай булгач, бу менә тәмле сүзләр әйбәт, конечно, ул барып җитә аларга. Но иң мөһиме менә шушы. Без мулла кеше әйтергә тиешбез аны. Мулла кисәкләре безнең шунда. Рәмзия! Рәмзия! Зур итеп рәхмәтемне әйтәсем килә, белдерәсем килә бу өстәлләрне әзерләп, бүген Мөнирне искә алып, шулай матур итеп утырганыгыз өчен барыгызга да зур рәхмәт өстәлләрне шулай әзерләгән өчен матур итеп. Айдар, сезгә рәхмәт, Айрат. Әзерләүчеләргә. Әзерләүчеләргә күп итеп рәхмәт. Зур итеп Искә алып торабыз матур итеп. Мин Мөнир белән бергә укыдык, мин классташы булам инде. Бик әйбәт кеше Иртә китте безнең арадан. Безгә нык авыр булды. Русча әйткәндә, удар булды инде безгә. Шулай итеп, көннәре якты булсын, моңлы булсын, тыныч йокласын. Әйтәсе сүзем шул инде. Рәхмәт зур итеп, очрашканыгыз өчен безгә алып. Хәзер инде менә энергия сезгә киләбез, менә дип.